Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинолга таба кайбер темалар турында. Костюм бахилалар, ике битлек һәм перчаткалар кызыл зонада эш ничек алып барыла. Уңышны икеләтә арттырырга һәм урманнарны саклауга өлеш кертергә Мишолда имән чикләүгә җыю буенча акция игълан ителде. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшаучы 57 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 29 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 26999 очрагы билгеле. Аларның 23191 терелгән, 28-е узган тәүлектә. Костюм бахилалар, ике битлек һәм перчаткалар кызыл зонага керүчеләр өчен кием шундый. Шулның мәгълүмати сәясәт һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Рима Мөхәммәтҗанова 5-нче шәһәр хастаханәсендә булды. Стационарда ничә койка каралган һәм реанимациядә эшләр ничек бара? Хәбәрчебез материалында. Ну что, Татьяна Михайловна, идем? С Богом. Кызыл зонага эләгү өчен тиешле экипировка, костюм, бахилалар, ике битле һәм перчатка кирәк дип аңлатты Рима Мөхәммәтҗанова. Хәзер 5-нче шәһәр хастаханәсенең кызыл зонасында 380 пациент бар. Алар арасында табиблар да ята. Бывшая медсестра работала в нашей структуре. Достаточно большое поражение легких. При поступлении одышка была. Сейчас лучше стало, конечно. Сколько дней вы уже здесь? 2 дня пока еще. Күп кенә пациентлар тәүлек буе кислород битлегендә булырга мәҗбүр. Это получается кислород, да? Это Кислород, кислород. да. Вот эта пациентка лежит на кислороде. Она достаточно тяжелая, тоже с очень большим поражением. Дома достаточно долго болела. Вот ей только так нужно, только с маской. Кызыл зона пациентларын палаталарда ушаталар. Сегодня у нас, пожалуйста, вот по меню работаем. Рассольник. Потом будет сосиски, отвар и яичная каша, кисель. Вот. Вы сейчас это будете развозить по палатам, правильно? По То есть палатам. они не приходят, а вы по палатам развозите? Да, по палатам. Рима Мөхәммәтҗанова һәр пациентка диярлек вакцинация турында сорау бирде һәм тискәре җавап алды. Бу уңайдан үз фикерләре белән терапия бүлеге мөдире дә уртаклашты. Боятся, думают, что это все... Вот до сих пор мнение, что это какие-то чипы и так далее. До такого абсурда все доходит. Годом ранее, тот же апрель, когда все это начиналось, да, у нас в городе, когда мы все закрылись, все сидели дома, какая ситуация была тогда и сейчас. Сейчас на самом деле хуже. Сейчас хуже. Сейчас все стационары опять также закрыты, но ситуация с тем, какие больные поступают, с каким процентом поражения и насколько серьезная, совсем другая ситуация. Кызыл зона пациентлары арасында яшьләр дә күп ди медиклар. Коек реанимации, да, все заняты постоянно, мест свободных не бывает практически. Вот. А вообще в больнице 30 коек реанимационных открыто. Вакцинированных здесь не бывает. От скольки процентов поражений легких попадает к вам в реанимацию? В реанимацию попадает от 70% поражения до 100%. Медиклар тырышлыгына карамастан барысы да сауга алмый. Рима Мөхәммәтҗанова сүзләренә караганда, төшерү вакытында реанимациядә булган хатын-кызларның берсе репортаж чыкканчы вафат булган. Лилия Гатина, яңалыклар. Шолда гриппка каршы прививканы өлкәннәр сырхауханәләрендә генә түгел, COVID-19 мобиль вакцинация пунктында да ясатырга мөмкин. Ул шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә 2нче катта урнашкан. Күчмә прививкалар бригадалары көн сайын 13 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр эшли. Барлык теләүчеләр вакцинацияны тере чират тәртибендә алдан язылмыйча гына үтә алалар. Гриппка каршы прививка ясау кампаниясе шулай ук балалар поликлиникалары һәм белем бирү учреждениялары базасында җәелдерелгән. Балаларга прививкаларны ата-аналар яки законлы вәкилләрнең ризалыгы белән ясыйлар. Шәһәргә ультра квадри препаратының 96,000 дозасы кайтты. Уңышны икеләтә арттырырга һәм урманнарны саклауга өлеш кертергә халык инициативасы экологик хәрәкәте булачак урман утырту урыннары өчен имән чикләүгә җыюны игълан итте. Экологлар үзләре билгеләп үткәнчә, быелгы көз уңышка бик бай. Акциядә кемнәр катнаша ала һәм имән чикләүгә ничек тапшырырга мөмкин, хәбәрчебез сөйләячәк.
Динара Дюлбанова Беларусь бистесінде яши гаиләсе белән бергә ул авыл тормышында да актив катнаша. Бу юлы да имән чикләүгә җыю турында мәгълүматны күреп озак уйлап тормадым һәм акциядә катнашырга булдым ди ханым. Собрали желуди мы возле дома нашего. Вот, настрой детей. И вот они прямо утром, минут за 10, собрали целое ведро. А так как в мире сейчас такая экологическая обстановка нездоровая, мы хотим тоже внести свой вклад и вот посадить деревья, чтобы природа наша богатела, воздух становился чище, и нашим будущим потомкам осталась красивая планета, чистая, здоровая. Мондай чараны халык инициативасы беренче тапкыр үткәрә дип уртаклаша иҗтимагый экология хәрәкәт рәисе Роман Ваганов. Экологлар билгеләп үткәнчә быелгы көз уңышка бик бай, әмма шулай да бар тик чиста, коры һәм кителмәгән, җәрәхәтләнмәгән чикләүкләрне генә җыярга кирәк. Мы подумали, что пропадает большое количество посадочного материала, а ведь леса в настоящее время требуют ухода, восстановления. Очень много лесов погибает ежегодно во время пожаров, во время хозяйственного освоения сокращается площадь лесных территорий. И поэтому вот общественное движение «Народная инициатива» кинуло такой клич собрать вот эти желуди для последующей весенней посадки этих желудей. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, имән ак хронуся чикләүкләрен 20-40 елдан соң гына бирә башлый. Акциядә исә теләге булган һәркем катнаша ала. Чикләүләрне Академик Рубаненко урамы 12-305 офис халык инициативасы адресына почта аша җибәрергә мөмкин. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Күңел радиосы яңа сезон ачылу уңайыннан татар эстрадасының популяр йолдызлары катнашында концерт оештырды. Старт дип аталган бәйрәм кичәсе Сара Садыкова исемендәге концерт залында узды. Иң якты мизгелләр безнең телекамера объективына эләкте. Күңел радиосы яңа концерт сезонын гына түгел, яңа тапшырулар сезонын да ачты. Бу вакыйганы зур бәйрәм итеп билгеләп үтәргә кирәк. Быел радио тыңлаучыларны яңартылган программалар һәм яңа алып баручылар көтә. Мен бүген инде үземнең яңа җырларымны алып килдем. Инде аларның арасында халык күңеленә кирип калган җырларга дип уйлыйм. Һәм инде иншалла минем иң яраткан тамашачыларым, чөнки кайчан гына килсәк тә алар безне һәрвакытта тулы заллар белән каршы алалар. Һәм мине шул җыл алкышлары белән озатып калалар. Һәм мине бик сагындык. Кала берсә бүген иншалла белән күрешәбез. Ришат Тухватуллин белән дуэт җырлаячакбыз, син генә дигән җырны, һәм инде мин үземнең 2 җырымны алып килдем, үкенмим үткәннәргә һәм мандариннар көлә дигән җырны. Ришат Тухватуллин һәм Улия Крачуриндан тыш Сара Садыкова исемендәге концерт залы Эльмира Нагыймова, Айрат Сафин, диджей Радик, Марат Галимов, Фәрит Таишев, Ландыш Нихмаджанова һәм аларның кызлары Ләйлә, Рамиля Шарапов кебек татар эстрадасы йолдызларын җыйды. Тамашачылар аларның чыгышларын түземсезлек белән көтте һәм алкышлар белән каршы алды. Миңа менә ошады инде, что монда күп артистлар катнашачак. Бөтенесен бер юлы күрергә мөмкинлек булачак. Особенно миңа ошый инде Руслан Керамуддинов, Эльмира Нагимова һәм Ландыш Нигмаджанова. Оештыручылар сүзләренә караганда, бу концерт әле башы гына. Күңел радиосы тыңлаучыларны яңа сюрпризлар көтә. Тамашачылар белән тулы залда чираттагы тапкыр чалуларның аларны түземсезлек белән көтүләрен исбатлады. Мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора, вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Электрическое отопление – отличное решение для любых помещений. Отопительные панели STEP для дома, дачи, коттеджа, торговых точек. С нашим отоплением вам не нужен газ. Звоните 8 917 270 52 95. 3 октября в 17:00 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех на матч против команды Краснодар-2. Краснодар, поддержи команду в лиге ФНЛ. Билеты на fckamaz.ru 0+.